Шираттагы кутлау сәламебез Ульяновск өлкәсе Николаевка районы Әхмәтле авылына юллана. Бүген 1 гыйнвар көнне хөрмәтле милләттәшебез Мансурова Шамия Шамиловна үзенең матур 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Күркәм гомер бәйрәме белән ихластан аны улы Рамил, килене Әлфия Мансуровлар, кызы Галия, кияве Наил Абдрашитовлар, ике оныгы Динара һәм Элина кутлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Безнең яраткан кешебез кышның салкын 1 гыйнвар көнендә Ашуровлар гаиләсендә икенче бала булып якты дөньяга килгән. Кичкенәдән үк бик акыллы, тырыш һәм тыйнак бала булып үскән. 1983 елны үз тормыш иптәшен, әтиебез Мансуров Наилны очратып, матур гаиләләрен кырганнар. Мәхәббәт җимешләре булып без, ике балалары, аларны бәхетле итеп якты дөньяга туганбыз. Бар гомерләрен безгә багышлап, алар безне чын кешеләр итеп тәрбияләп үстерделәр. Кызганычка каршы, әтиебез инде якты дөньяда юк. Әнкәй ялгыз канат какса да, без анарга авыр ялгызлык хисе татытмаска тырышабыз. Мөмкинлегебез чыккан сайын яннарына килеп ярдәм итеп яшибез. Яраткан, газиз, сөекле, бердән-бер, иң якын кешебез, әниебез, әбекәебез. Менә синең матур туган көнең җитте. Бу якты бәйрәмең көнендә сиңа иң беренчедән барчабызда олы рәхмәтләребезне белдерәсебез килә. Әнкәебезнең бүген дә сүзе гаиләдә иң мөһиме. Ул кирәк чакта киңәшен дә, үгет-насихатын да бирә. Юлдан тайпыла башласак, вакытында туры юлга кайтарып кисәтүен дә ясый. Яратканыбыз безнең. Рөхсәт ит сине чын күңелдән кытлап, башлап сиңа саулыклы, иманлы, озын гомер теләргә. Безнең яныбызда гел шулай җылыңны иләшеп, безне мәңге бала итеп яшәт. Газиз әнкәебез каршы ала бүген матур туган көннәрен. Санап бетереп буламысың икән аның узган йокысыз төннәрен. Әткәебез белән безнең хакта уйлап гомерләрен кичерде. Матур тәрбиясен биреп безгә чын кешеләр итеп үстерде. Әнкәебез, гомереңнең хәзер җитте иң матур чаклары. Калды инде артта югалтулар, тормышыңның кайгы-зарлары. Алда безгә карап, гел шатланып, яшә газизыбыз йөзгәчә. Без дә синең кадерләрең белеп яшәрбезче хәлдән килгәнчә. Яратабыз сине, олы сөю, ихлас хөрмәт тулы йөрәктән. Алда яңгыраячак җырларыбыз булсын сиңа олы бүләктән. Хөрмәтле Шамия Шамиловна, юбилеегыз мөбарәк булсын. Алдагы җырны бүләк буларак кабул итеп алыгыз. Сине котларга куаналар барча балаларың синең белән бергә булганга туган көнең белән кайнар котлап зур тазалык сиңа телибез безгә гомер биргән бөек кеше улыйбыз бүген сине без туган безгә гомер биргән бөек кеше улыйбыз бүген сине без. Бар балаңа җитә җылылыгың, изгелеккә тулы күңелең. Яшәү яме бирә синең күзләр, зур көчләргә ия һәр сүзең. Туган көнең белән кайнар котлап, зур тазалык сиңа телибез. Безгә гомер биргән бөек кеше улыйбыз бүген сине без.
бар баланың игілігін көріп, бала қойғылары көрмеші. Ұзақ еллар бізні шатландырып, исән имин әни сен яшә. Туған күнің белән қайнар құтлап, зор тазалық сиңа телибез. Безгә